Башкортстан Республикасы Батыр районы Татар Сәгате урта мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы Абянова Рузилә Наил кызы. Роберт Шаймарданов, әй авылым. Туган якка кайтты менә, сулар эчен һавасын, алыштыргысыз бернигә үз җиреңнең дәвасы, ялан тәпи йөргән чакта береккән монда эзләр. Биләүдән тәүге караштан мәккибән киткән күзләр. Күңелемдә мәңге калган әнкәмнең бишек җырлары, тугаемның кышлар җырын мәңге тыңлап туймамын. Нинди тырышта булса да, һавасы җанга якын, чишмә суы тәмле чәйдән тисә дә тешкә салкын. Әй авылым, картайма син, яңарып торсын иләр, урамда тутырып җырларыбыз яңадан язып көйләр.